Кеше гомеренең иң татлы мизгеле, ул мул көздә уңыш җыйган сыман, шал чәчле картлыкка узган елларыңны барлап, бала оныклар янәшәсендә олы юбилей каршы алудыр. Бүген таң калырдай матур 85 яшьлек юбилейын хөрмәтле милләттәшебез Фәрисә Юнус кызы Сулейманова да каршылый. Шул уңайдан безнең тапшыруга Никулино авылыннан Нуриса ханым Бирюкова җылы эчтәлекле котлау сәламе язган. 1937 елның 5 октябрендә Зур Ширкли авылында яшәп килүче Зурагай халкының асыл дәвамчысы булып, 7 балалы тату гаиләдә безнең якын кешебез якты дөньяга аваз салган. Әйтергә кирәк, әлеге нәсел бүген дә авылдашларыбыз арасында олы хөрмәт казанган нәселләрнең берсе. Шул кадәр туганлык җипләре нык булуын бу нәселнең күп санлы Аюповлар гаиләләренең бихисап оныкчалары җыелышып, күрешү оештыру булды 2022 елда. Әнкәебезнең бар гомере Самара өлкәсе Шигоны бистәсендә узды. 45 ел бергә алар әткәй Гаяз Вилдан улы белән кулга-кул тотынып матур атлап килделәр. Кызганычка каршы, соңгы вакытта әнкәй олы югалтулар күп кичерде. 2001 елда тормыш иптәшен, 2019 елда үзе белән бергә яшәгән терәге улы Рахипны, 2021 елда улы Сөлманны һәм килене Санияны югалтты. Әнкәйнең сары сагыштан саргаймасын дигән теләгем белән мин аны үз янәшәмә Никулинага алып кайттым. Һәм менә Аллага шөкер, 4 ел инде ул безнең янәшәбездә фәрештәбез буларак яшәп килә. Аңа көндә бала оныклары шалтыратып хәл белешә. Вакытлары чыккан саен Россиянең төрле почмакларыннан килеп күрешәләр. Өлкән улы Илдус килене Мәйсәрә белән, балалары Әлфия, оныклары Лилия һәм Кадрия Дергашида. Кызлары Наилә, кияүләре Руслан, оныклары Идалия һәм Аделюшка Ершуфта. Кызлары Гүзәл, кияүләре Ринат, оныклары Динар һәм Амир Саратовта. Улы Сөлманның гаиләсе килене Фәридә Дергашида. Оныгы Илдар, киленнәре Гүзәл, оныкчасы Самира Мәскәүдә. Оныгы Лекман, килене Оксана, оныкчалары Амира Саратовта. Кызы Алисә, кияүе Хусаин белән Сызрань шәһәрендә. Улы Иршат, кызы Алсу белән Шигоныда. Һәм мин Нурисә, кияүе Илдар, оныгы Әнвәр Никулинада. Оныгы Айсә, киленебез Рамилә, оныкчалары Ләйсән һәм Азалия Пензада яшәп киләбез. Кайда гына безне язмыш таратмасын, без барыбер әнкәй янына еш җыелышып, аның хәер-фатихаларын, дугаларын алып яшибез. Әйтергә кирәк, әнкәй безнең игезәк сыңары булган Фәридә апабызны да 14 ел элек югалтты. Шуңа да аның балалары да әнкәйне үз әниләре сыман бик якын күреп аралашып яшиләр. Аларга да Алланың рәхмәте яусын. Әниебез ике дөньяны тигез күреп, Аллага табынып, 5 вакыт намазын калдырмыйча, гел дугалар кылып яши. Аның дугалары безне юлларда саклап йөртәләр. Нинди соң ул бәхет, әнинең озын-озак яшәве. Ул бит безнең саклаучы һәм яклаучы фәрештәбез. Беренче киңәшчебез дә өстәвенә. Бүгенге көндә мин кызы Нуриса иң бәхетлеседер. Чөнки без аның белән дуслар булып, матур аралашып, киңәшләшеп яши алабыз. Яраткан әниебез, Газизә бекәебез, менә синең матур юбилеең. Рөхсәт ит сине ихластан котлап, иң мөһиме саулык, исәнлек теләргә. Ялгыз калдым дип һич кенә дә уйлама. Бу тормышта синдә без бар якыныбыз. Бел, синең хакта без гел уйлап, сине сагынып яшибез. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Әниемнең юбилеен бәйрәм итәбез бүген. Һәр чак аяз булсын иде баш очыңдагы күгең. Матур уссын, котлы булсын бу гүзәл туган көнең. Безнең бәхеткә дөньяга шат булып туган көнең. Әни диеп дәшү үзе бәхет. Кабат-кабат телгә аламын. Шушы сүзне әйткән вакытларда мин һаман да сабый каламын. Я бер Аллам, озак дәшим шулай. Син кызганма аңа гомерне. Ул яшәсә, без дә яшәрбез бит. Төшермичә кәеф күңелне. Әникаем, синең туган көнең, бәйрәм итик аны бергәләп. Каршы алыйк әле 80-нәрен, 90-нарын, хәтта 100-гәләп. Кадерле Фәрисә Юнусовна, балавыныкларыгыз сезне ихлас йөрәктән яраталар һәм бүләккә дип алдагы җырны юллыйлар.
sen sağ yürüdüysen, uyumda da köngelde de yaşı bitsin en iyisen. Doğan günün beleneni kaderlen berden beren, dilimizge dileklerle uzun bulsun ömrü. Dilimizge dileklerle uzun bulsun ömrü. Hoşanmın ayı bolasa, görüp şol şeşlerini. Men dilim senin her vakit yılmayıp yaşayan yana. Doğan günün beleneni kaderlen berden beren, dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Böyle giderge dip suzam, matur şeşek beyleme.